Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә гомер бәйрәмен каршылаучы һәркемгә дә бездән ихлас теләкләр барып ирешсен. Саулык, сәламәтлектә бәхетле булып гомер итәргә насыйп булсын. Ә хәзер әйдәгез безгә килгән хатлар белән танышабыз. Бүген 19 май көнне Иштуган авылында яшәүче Миңнемуллина Ясминә Сагыйдулла кызына 25 яшь. Кадерле кызыбыз, без сине ихлас күңелебездән бу бәхетле көнең 25 яшь тулган көнең белән тәбрик итәбез. Син һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, олы җанлы, ягымлы. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Һәрберебезне якты йөз, җылы сүз белән каршы аласың, кайгыртып торасың. Ходай биргән һәр көнгә куанып, булганына шөкер итеп, тормыштан ям табып яши беләсең. Котлы булсын кызым туган көнең. Телим сиңа бары яхшылык. Фәрештәләр сиңа юлдаш булсын. Бары изгелек яшә син кылып. Иң кирәге исәнлек, саулык булсын. Айырмасын шуннан бер Ходам. Җан тынычлык телим һәммәгезгә. Тик гомерле булсын үз ояң. Башларыңны имә бер кайчанда. Гомерләр бит кызым бер генә. Шөкер итеп яшә бу дөньяда. Изге гамәл булсын күңелеңдә. Кызыбыз Ясминә, сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр телибез. Алга табада, шатлыкта, иминлектә безгә терәк булып, туганнарыңның, якыннарыңның җан зылысын тоеп, озак яшәргә язсын. Тормышыбыз матур, өстәлләребез һәр вакыт тулы һәм түгәрәк булсын. Алдагы тормышың кайгы хәсрәтсез үтсен. Сәламәт бул, матур гомер ит, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат, күңелле булып кал. Бәхет теләп һәр көн таңнар атсын. Кояш көлсен күңел күңеңдә. Теләкләрнең иң изгеләрен без юллыйбыз туган көнеңдә. Сине яратып, хөрмәт итеп, әниең Раушания, әтиең Сагыйдулла, әбиең, абыең Илнар, апаең Алия гаиләләре һәм барлык туганнарың диелгән безгә килгән котлау хатында. Иштуган авылында яшәүче Ясминә Миңнемуллинага бездән дә котлаулар барып ирешсен. Яшьлегегезнең һәр көне гүзәл мизгелләргә бай булып узсын. Без сезгә нык сәламәтлек һәм бик зур бәхетләр телибез. Калат торган гомер мизгеле, нинди генә көн дисәгез туган көн ул билгеле, нинди генә көн дисәгез туган көн ул билгеле, туган көн ул бәйрәм көнле, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана, туган көн ул бәйрәм көнле, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Матур сүзләрнең кабул булуы кирәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенлә йөрәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенлә йөрәк. Туган көн ул бәйрәм көнле, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнле, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Сәламәтлек юлдаш булсын гомергә, мәхәббәтең белән шулай атлык янәшә бергә, мәхәббәтең белән шулай атлык янәшә бергә. Туган көн ул бәйрәм көнле, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана.
qanatlana. Tuğan gün ol bayram günüle yılda bir qabatlana. Olğana motor dileklerden ko'ngillar qanatlana. Olğana motor dileklerden ko'ngillar qanatlana. Жырлы бүләк тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. 17 май көнне Көкмара районы Югары Арбаш авылында туып, хәзергесе көндә Саба районы Иштуган авылында яшәүче Муртазин Хәлил Хаҗи улының 75 яшьлек юбилее. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Сине 75 яшь тулу уңае белән кайнар котлыйбыз. Әниебез белән бергә иңне-иңгә куеп 51 ел матур гомер кичерәсез. Безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булыштыгыз. Без барыбыз да тормышта үз урыныбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син әтибезнең өчен һәр чак улы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух шишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшисең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Безнең өчен күпме тырыштың син, уйландың син гомер эчендә. Онытмабыз, әти, һичбер вакыт. Рәхмәт сиңа барысы өчендә. Авырлыклар туса тормышта, киңәш сорап сиңа киләбез. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне алдан беләбез. Аяз булсын туар таңнарың, шатлык нуры чәчсен күзләрең, күкрәмәсен аяз күңелең, буйыкмасын һич тә йөзләрең. Кояш сиңа назлап нурын сипсен, таң җилләре назлап сөйсеннәр. Бәхет, шатлык сиңа юлдаш булсын, кайгы хәсрәт ерак йөрсеннәр. Әтей, ата-ана, туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын. Сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Без сезне бик яратабыз. Иң изге теләктәр белән кызың Лилия, киявың Илгизәр, улың Радик, киленең Розалия, 6 оныгың һәм 4 оныкчыгың диеп тәмамланды котлау хаты. Иштуган авылында гомер итүче Хәлил абый Муртазинны ихлас күңелдән без дә котлыйбыз. Сез безнең актив хәбәрчебез, сез һәр вакыт безнең белән бер дулкында. Бәйрәмегез котлы булсын, гаилә тигезлегендә, балалар игелегендә бәхетле булып гомер итегез. Без сезгә иҗади уңышлар да телибез. Yazmışыбыз бүләге синәти, өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәш
Taşa bizni ulu yollarga Şeşlerime kurrav düşken deyip Öpkelemeli yıllarga İyi bizning özegi sineti Goyle bizning yüregi sineti Bari bizning diregi sineti Yazmışı biz bölegi sineti İyi bizning özegi sineti Goyle bizning yüregi sineti Bari bizning diregi sineti Yazmışı biz bölegi sineti Şayan babaylarının in şayanı Eybet babaylarının eybette Bullek bulsun eli bu jırыбыз Onuklarının sina rahmeti İyi bizning özegi sineti Goyle bizning yüregi sineti Bari bizning diregi sineti Yazmışı biz bölegi sineti İyi bizning özegi sineti Goyle bizning yüregi sineti Bari bizning diregi sineti Yazmışı biz bölegi sineti Bari bizning diregi sineti Yazmışı biz bölegi sineti Киләсе җырлы бүләк тапшыруына килеп ирешкән котлау хатын без Шәмәрдәндә яшәүче Римма Әбсәлямова исеменә яңгыратабыз. 23 май көнне безнең өчен бик кадерле истәлекле. Шәмәрдән бистәсендә яшәүче хөрмәтле әниебез, әбиебез Әбсәлямова Римма Петр кызының гомер бәйрәме. Әни, сине ихлас күңелдән юбилеяң 85 яшь тулган көнең белән котлыйбыз. Син безнең өчен һәр чак улы җанлы, киң күңелле кешебез, таянычыбыз, киңәшчебез. Син гомер буена безгә, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшисең. Балалык, яшь үсмер чакларың әни авыр сугыш елларына туры килде. Син сынмагансың, сыгылмагансың. Әти белән кавышып, 3 ул тәрбияләп үстердегез. Алдагы көннәрендә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп, хәерле гомер кичерергә язсын дибез. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күп әнкәй синең өчен, нинди изгелекләр кылсак та. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк кулларың. Ширне белмә, кайгы хәсрәт күрмә, яп-яш булып калсын күңелең. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Алдагы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы түгәрәк. Җылы алып синнән һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың диеп тәмамланды котлау хатын. Шәмәрдәндә гомер итүче, үзенең 85 яшьлек туган көнен каршылаучы Римма апа Әбсәлямова. Котлаулар бездән дә кабул итеп алыгыз. Балаларыгызны әниле булып, бәхетле итеп гомер итәргә язсын сезгә. Нык сәламәтлек, озын гомер телибез. Şeşeler bile ağardı dime Uylaman eken katılıp durur
әнекәй сенің яныңа қартайым әлі әнекәй қартайым әлі сені бүйтіп өзінің жүрегі шамаса өтті ғұмырларды айғырма әлі бізге әлі гүрлеп яшисің бишік жырлары бізге жырлады өстердің бізіні сүйдігін назалады таралыштық біз түрлі яқларға біз барымызда рахметлі сиңа қартайым әлі әнекәй қартайым әлі сені бүйтіп өзінің жүрегі шаласа өтті ғұмырларды айғырма әлі бізге әлі гүрлеп яшисің dünyada var biten geyler saklarga girer bizge alarını partaymasınlar bengige alar engeyler bizini durmuşunu yemin partayım әлі әнекәй партайым әлі сені бүйтіп өзінің жүрегі шамаса өтті ғұмырларды айғырма әлі бізге әлі гүрлеп яшисің partayım әлі әнекәй партайым әлі сені бүйтіп өзінің жүрегі шаласа өтті ғұмырларды айғырма әлі бізге әлі гүрлеп яшисің Әлеге мезгілләрдә җырлы бүләк тапшыруы ахырына якынлашты. Без сездән дә килер көннәрдә якыннарыгыз исеменә җылы эчтәлекле котлау хатларын көтеп калабыз. Сез аларны безгә китереп тә бирә аласыз, шулай ук инде электрон адреслар буенча да юллый аласыз. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.